келіп шықты әйт. Неге кесті менің yolымны әйт. Күзлеріме туры қарап әйт. Қарап әйт, әйт, әйт. Неге сенің артларыңнан йөрү әйт. Неге гүл аңа төшә күзің әйт. Йөзләремә туры қарап әйт. Қарап әйт, әйт. Кім әйт, кім әйт, кім ул? Кім әйт, кім ул? Кім әйт, кім әйт, кім әйт, кім ул? Кім әйт, дөресен әйт. Кил бирегә, китмә читкә. Әйдә бергә сөйләшеп, ул турында уйлашып. Миннән бүтән курыкма, җавап бирсен минем сорауга. Минем сорауга. Кім әйт, кім әйт, кім ул? Кім әйт, кім ул? Кім әйт, кім әйт, кім әйт, кім ул? Кім әйт, дөресен әйт. Мин биталар карамыйм, сине генә уйлыйм, башканы яратмыйм. Син көнләшмә җаным син, үзем дә беләм мин, миңа син генә тиң. Kім әйт, kім ул? Kім әйт, kім ул? Kім әйт, kім әйт, kім әйт, kім ул? Kім әйт, дөресен әйт. Әгәр тагын караса, сиңа тагын күз кысса, үпкәләштән булмасын дип әйтеп куям мин алдан. Мин алдан. Әйдә бергә сөйләшеп, ул турында уйлашып. Миннән бүтән курыкма, җавап бирсен минем сорауга. Минем сорауга. Мин биталар карамыйм, сине генә уйлыйм, башканы яратмыйм. Син көнләшмә җаным син, үзем дә беләм мин, миңа син генә тиң. Әгәр тагын караса, сиңа тагын күз кысса, үпкәләштән булмасын дип әйтеп куям мин алдан. Мин алдан. Миңа аңлатып әйтмәсең, аның янына китсәң. Ялган белән яшәп булмас, тормышта тыныч булмас. Тыныч булмас. Мин биталар карамыйм, сине генә уйлыйм, башканы яратмыйм. Син көнләшмә җаным син, үзем дә беләм мин, миңа син генә тиң, миңа син генә тиң. Рахмат. Эми